Бәйле күнисемсез хөрмәтле коллегалар, без Калип яңа буын җыенның 10 еллыгына багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге кунаклар. Гүзәл Сәгыйтова, Калип проектының авторы, Казан башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары, Эльмир Низамов, композитор, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Илүсә Хуҗина, җырчы, Татарстан Республикасының атказанган артисты һәм шагыйрә Йолдыз Миңнуллина. Гүзәл, иң беренче сүз сиңа. Гомумән, Калипкә 10 яшь тулу ул теге инде күптән эшли кебек, 10 яшь кенәме инде ясе килә, ничек барлыкка килде аның идеясы һәм менә шушы 10 еллыкка кыска гына нәтиҗәләр чыгарсаң иде. Hayırlı gün isəmisiz. Миңа киресенчә ләйсән, миңа инде 10 ел уздымыни дигән. Бер яклап гомер тиз үтә кебек, ләкин инде калып өчен әле яңа гына башланган иде. Ничектер, хәтта без аны җитди итеп башламаган идек кебек. Ниндидер менә шундый иҗади илһам белән, ниндидер теләк белән, әлбәттә, соңгы теге елларда театрга килгәнче аннан авырайды ул, теге тәгәрмәч менә авырая бит, чөнки теге энтузиазм бетә. Болай, әлбәттә, 10 еллыкны без шулай каршы алабыз. Хәтта менә бу юбилейга әзерләнгәндә башта ничегрәк эшләргә дигән сорау. Һәм безнең бер нәрсә бармый, менә бер бармый. Без башта бер режиссер белән дә эшләп карадык, идеяларда күп, ләкин ничек аны бөтенесен бер кичәгә сыйдырырга, бөтенесен дә күрсәтәсе килә. Анда Илгиз Зәйниев безгә шулай диде: сезнең проблема нәрсәдә? Сез 100 еллыкка әзерләнгән кебек әзерләнәсез. Алай ук җитди кабул итәргә кирәкми. Бу гади туган көн. Һәм инде Калипкә ниндидер бер нәтиҗә генә ясау. Шуңа күрә инде менә 19 декабрьдә Илсур Раисович ярдәмендә без туган көнне билгеләп узарга булдык Пирамида концертлар залында. Алай да менә син әйтеп киттең, 100 еллыкка әзерләнгән кебек әзерләнәс, әлеге кичәдә нәрсәләр күреп булачак? Кемнәр Ул булачак? әзерләнгән Һәм кебек форматы түгелдер, турында. мөнәсәбәт шундыйрак. Әлбәттә, менә безнең афишада аларны әйтербез, инде Калип нәрсәдән башланды дигән сорау куйсак, әле генә менә йолдызлар белән искә төшереп утырдык. Консерваториядә, Казан дәүләт консерваториясында әдәби клубтан башланды. Калип дигән әдәби клуб бар иде. Мин ул вакытта татар теле укыта идем һәм музыкантлар Илмирдан тыш. Гомумән, шагыйрьләр бар. Шагыйрьләр шигырь яза, ләкин алар өлкән яшьтә, яисә инде алар вафат. Ягъни язучылар турында алар шундый фикердә иде. Чын шагыйрьләр, яшь, шундый заманча шагыйрьләрнең барлыгын алар теге уйлап бетермиләр. Һәм ул алар теге бер Казанда яшәгәннәрне. Һәм инде без менә шунда мин уйладым, кемне чакырга була. Чөнки аларның мин үзем Уфада, үзем дә теге чын шундый заманча шагыйрьләрне Уфада әле студент вакытында күргәнем юк. Йолдыз Миңнуллина килгәч, минем дөньям менә шулай итеп үзгәрде. 180 градуска. Һәм инде мин шуңа да Йолдыз Миңнуллина һәм Луиза Янсуардан башларга булдым. Әле хәтерлим, бәләкәй генә кабинет ул консерваториядә Йолдыз килде, Луиза килде. Һәм мин күрәм, менә аларның күзләре яна башлады. Аннан соң инде бу очрашуларга Илмирны да чакыра башладык. Һәм менә шушы кичкенә генә кабинетта зур бәхәсләр куба башлады. Ни өчен эстрада мондый, ни өчен безнең җыр текстлары шундый гади, гадәти һәм ни өчен без үзгәртә алмыйбыз, ни өчен аны мәдәният министрлыгы карамый дигән сүзләргә җиткәч, без әйттек инде булай булмый, үзебез нәрсәндер үзгәртә башларга кирәк. Һәм инде хәтерлим, март аенда булса кирәк, без консерваториянең зур залында түгәрәк өстәл эшләдек. Анда журналистлар да килде, шагыйрьләр, хәтта Зөлфәт Зиннуровларга кадәр бар иде. Һәм ул вакытта менә шундый кичәләр кирәк дигән фикергә килдек. Һәм чыгып киткәндә шулай тәмамланды. Артур Исламовның сүзен ишеттем. Тиеш кирәк дигән әйбер инде ул ничә ел дәвам итә. Шуның белән вәссәлам инде, шушы сөйләшү шуңарда бетә инде ул диде. Чыгып киткәндә ничектер мин аны ишетеп калдым. Ул аны кемгәдер әйткән иде. Һәм миңа шул кадәр тиде бу сүзләр.
2 gün йокламадым. Анан инде кызларны борчый башладым. Йолдызны, Луизаны, Илмирны, анан соң безгә Сөмбөл Гафарова кушылды. Ул безнең инде интернет сайтлар өчен җавап бирде. Илмир белән берничә кичә турында уйлап, Казан буйлап йөрдек, аны үзе сөйләр, мәйданнар эзләп. Менә шулай Калипнең башланып китүе. Рахмат Гүзәл, алайса Йолдызга сүзне бирик инде беренче мәртәбә теге үлгән юкка чыккан шагыйрьләр күрмәгән композиторлар янына баргач нәрсәләр сөйләдең, нәрсә турында бәхәсләштегез шул хәтле. Мин дөресен генә әйткәндә хәтерләмим инде аны. Түгел генә. Ул хәтер шундый кызык әйбер бит ул. Менә без хәзер шушы ноктага килеп җиттек тә инде. Без үзебезчә теге сәбәп нәтиҗә бәйләнешләре корабыз инде. Менә бу булай булды, аннары соң бу булай булганга булай булды. Анда Калипнең дә тарихын төрле нәрсәдән башлап була бит инде. Мәсәлән, анда бәлки Калип башлангандыр анда. Менә Илфак абый Ибраһимов белән Луиза тирәсенә союзга яшь шагыйрьләр җыелудан, һәм аннары алар Гүзәл Сәгыйтова белән танышудан, Гүзәл Сәгыйтованың Казанга килүеннән һәм шуннан аның композиторлар белән шагыйрьләрне таныштыруыннан. Бәлки ул башлангандыр анда Ленар Шәйхнең Әллүки түгәрәген торгызып җибәрүеннән һәм Уфага баруыннан, Әллүкинең һәм анда Гүзәл белән танышуыннан. Тарихны төрлечә шулай тезеп була. Бәлки Калип ул менә просто ул барлыкка килергә тиеш булгандыр да, һәм ул менә шулай калкып чыккандыр. Мин ул кичәне дөресен генә әйткәндә хәтерлим булай теге кайда утырганыбызны, менә нәрсә сөйләшкәнебезне, шигырь укыганбыздыр инде дип уйлыйм мин. Алай теге түгел менә истә калмаган бәхәсләр безнең. Менә шул җырларның нигә эстраданың шулай булуы турында сөйләшәдер инде без. Икенче яктан без менә бүгенге көнгә килеп җиттек һәм уйлыйбыз текстлар гади булырга тиеш җырда. Әйме Илмир. Йолдыз, алайда менә Калип бит инде 10 ел дәвамында эшли, күпме әдәби кичәләр эшләнде. Мин үзем дә мәсәлән аларның күбесендә булдым. Үзең менә шушы процесста кайный торган кеше буларак, менә яшьләргә ул нәрсә бирә һәм ничә исем ачты? Исемнәр ачты Калип, ләкин беренче чиратта миңа калса ул безнең теге шәхси кызыксыну булгандыр инде. Чөнки һәрхәлдә минем өчен ул менә без бит инде шагыйрьләр үзара таныш идек һәм аралашадыр теге безнең бер буын шагыйрьләр җыены бар инде. Шунда аралашадыр бер-беребез белән. Ләкин без белмидек композиторларны, рәссамнарны, театр дөньясы бөтенләй башка дөнья иде. Биючеләрне, һәм Калип безнең өчен менә шул беренчедән бер-беребез белән танышу, икенчедән ул дөньяны киңәйтү. Син бит үз дөньяңда гына кайнайсың, теге әдәбият мәсьәләләре белән кызыксынасың. Әдәбият мәсәлән үсә алмый, син музыка кануннарын өйрәнмәсәң әйтик. Ул башкача үсә башлый, ул кануннарны белсәң. Яисә анда сынлы сәнгать кануннарын өйрәнсәң, ул башкача. Һәм бер-беребезгә менә шундый теге белем биреп, бер-беребезгә яңа дөньялар ачып, миңа калса менә, минем өчен аның кыйммәте Калипнең шулай бердә иде. Бер-беребезне тәрбияләү менә, дөньяны киңәйтү. Һәм Йолдыз, мин бу сорауны бирмичә булдыра алмыйм. Хәтерләсәгез, бар шундый бер чор. Салават Зәкич үзенә төркем җыеп, бик күп яшьләр Салават кебек җырлый башлады. Һәм менә шигъриятта да шундый бер дулкын булып алды. Бөтен кеше Йолдыз кебек яза башлады. Йолдызга ияреп, синең үзеңнең менә моңа карашың нормальмы, бу шулай булырга тиешме? Иҗат бит инде ул барыбер теге, ул бит ниндидер аерым процесс. Ошатып дип инде ул белмим, ул бит инде читтән караганда шулай тоела, эчтән алай тоелмый. Ул эчтән бөтенләй башка шигърият шикелле тоела. Анда мине дә кемгәдер ошатырга мөмкин анда, ләкин бәлки теге күз алдында булмаган, мәсәлән, әгәр дә ул шагыйрьләр күз алдында булса, әйтерләр менә бөтенсе Ләйзел Карнай шикелле яза дип әйтергә дә мөмкин бит инде. Бөтенсе Ләйзел Карнай шикелле яза башладылар әле соңгы арада. Ул барыбер теге бер-береңнән өйрәнәсең инде, ләкин анда теге бөтенсе бер төсе дип әйтү миңа калса ул
ну, ниндидер теге тәэсир була барыбер, бер-береңә тәэсир итәсең, ләкин аннары соң һәркемнең теге үзенең тәҗрибәсе туплана, һәм ул шигырь барыбер үзгәреш кичерә, барыбер үзе, ну, теге шәхси ниндидер бер өслупка килә ул. Шуңа күрә, ну, мин әйтә алмыйм алай менә бөтенесе яза башла. Алар да әйтә алмыйдыр алай, чөнки ул, ну, алай эштән алай түгел ул, бәлки просто менә Belki ул читтән генә шулай күрә. күз алдында булганга гына миңа калса ул шулай тоела. Теге сәхнәдән яңгыраганга, әгәр дә бу әйбер сәхнәдән яңгырамаса, ул бөтенләй алай кабул ителмәс иде. Belki. Мен хәтерлим, Калип яңа дулкын эшләдек тә без. Һәм шунда бик каты анда Йолдыз Миңнуллина шатып түгел, нишләптер бөтенсе зар елыйлар, бөтенсе депрессиядә Ой, бу яшь шагыйрьләр. Шундый каныктылар, шундый жәлләдем. Минемчә, аңа кадәр мин менә хәзер оптимист булырга тырышып яшәүче кеше. Ул вакытта без чыннан да дөньяны шулай күрә идек. Мин дә шагыйрьләргә ияреп, бик үк якты төсләрдә күрми идек. Һәм ул табигый иде кебек. Чөнки әгәр дә кеше җитди кабул итсә, дөньяны тирәннән аңласа, ул аны матур итеп кабул итә алмый кебек иде. Яшь шагыйрь барыбер үлем турында язарга тиеш. Ул канун шундый әдәбиятта яшь шагыйрь үлем турында яза. Бәлки ул шундый инициациядыр. Син үләсең дә бер тапкыр менә шул яшьлектә. Аннары соң үлемнән курыкмыйча яшәр өчен алга таба. Менә шундый. Бик кызык һәм бәлки гүзәл улайлы күпмедер дәрәҗәдә менә шушы татар культурасы өчен борчылу, теге һәрберебез аерым, язучылар аерым, композиторлар аерым, менә шушы берләшү булмаганга да ул чыннан да безгә бик хас әйбер, без һәрвакытта да теге үләбез, юкка чыгабыз, менә иртәгә без аңа әзер мораль яктан, бу яктан әзер милләт. Илмир, сүз сиңа, син бит инде бүген композиторлар исеменнән биредә менә әйтәләр, зинһар өчен Калип проекты, Калип җыены, менә сезне барлауга, яңа композиторлар үстерүгә менә шулай ук нинди өлешен кертте, нинди яңа исемнәр ачылды. Хәерле көн. Менә монда сүз булды, кайчан Калип башланды дип. Менә минем өчен ул бик җиңел сорау. Чөнки Калип башланды, менә бу төрле юнәлешләр бер-берсен күрә башлагач, бер-берсен таный башлагач. Чөнки һәрбер юнәлеш үзенә ничектер яши иде, Калипсез дә. Әлбәттә, музыкантлар үз дөньясында кайный, менә шагыйрьләр үз дөньясында кайный. Һәм, ну, мин инде монда кабатлыйм гүзәл сүзләрен. Ул шул хәлне күргәч, ул шаккатты. Ничек инде без бер-беребезне белмибез. Мин чынлап та бер шагыйрьне дә белми идем. Яшьләрдән. Һәм менә без бер-беребезне таный башлагач, күрә башлагач һәм аннары соң бергә иҗат итә башлагач, менә шул вакытта чынлап та менә безнең калбыбыз тибә башлады дип уйлыйм мин. Һәм ничектер барыбер музыка дөньясы ул гел ничектер читтәрәк кебек тора дип сизәм мин. Һәм безнең композиторлар алар гел бар иде. Әлбәттә, композиторлар алар күп түгел. Без штучный товар дигәндәй. Ләкин шул менә штучный товарны да ничектер без күренми идек кебек менә татар мөхитендә, шигърият мөхитендә, театр мөхитендә. Һәм менә бу Калип барлыкка килгәч, мин еш кына өлкәннәр белән аралашкан вакытта минем профессор, мәсәлән, ул инде мәрхүм Анатолий Борисович Лупов, ул миңа сөйли иде, без ди 60-нчы елларда шагыйрьләр белән, язучылар белән бергәләшеп суларга бара идек, урманнарга бара идек, ниндидер дом творчестволар булган, нәрсәдер булган, ул шуны сагынып шундый сөйли иде. Әйтем, әйтәм, булган нинди матур заманалар. Һәм минемчә менә Калипның иң беренче миссиясе менә шуны кайтару һәм дәвам итү. Һәм без әлбәттә менә аралаша башладык, бер-беребезне белә башладык. Һәм композиторларны күрә башладылар, белә башладылар. Һәм мин бик шатмын, шуның арасында Калипның беренче адымнарын башлангычы менә тәүге очрашу ул
минем белән очрашу иде. Мин шул хәтле дулкынландым ул көнне, чөнки мин инде күп тапкыр төрле сәхнәләрдә чыгыш ясаган кеше, консерваториядә, музыка дөньясында мине күп кеше белә кебек, Россиядә беләләр кебек. Камал театры сәхнәсендә минем өчен ул аерым бик зур дулкынлану иде. Һәм мин бүген дә хәтерлим, әйтәм, гүзәл, әйтәм, нәрсә сөйләргә, ничек сөйләргә, татар телендәме, рус телендәме. Әйтәм, монда бит әйтәм, башка публика. Мин бик каты дулкынландым, ләкин аннары соң ул әлбәттә минем өчен, минем иҗатымда ниндидер яңа сулыш булды. Һәм аннары соң мин хәтерлим, безнең Алина Шәрипҗанова белән кичәбез узды, ул берничә тапкыр узды. Ул кичәне шул хәтле күп кеше күрде. Мин менә һаман ул фотографияларны карыйм. Ул кичә узган вакытта мин ул күп кешеләрне тамашачыны белми идем. Менә мин бүген карыйм, ул бит бөтен татар мөхите анда булган кебек. Һәм мине аннан соң ничектер сизә башладылар, белә башладылар, күрә башладылар. Һәм мин аңа бик рәхмәтлемен. Менә минем язмышымда шундый бердәмлек булуына. Һәм ышанам, ул минем тормышымда гына түгел. Әлбәттә, без үз тормышыбызны беләбез күбрәк. Башка шәхесләрнең тормышында да зур рольне уйнап киткәндер дип уйлыйм мин. Һәм мин дә аны күрәм. Һәм бүгенге көндә ниндидер миңа мәсәлән идея башыма килсә, мин гел беләм, нинди шагыйрьгә тәкъдим итеп була, нинди режиссер белән моны аралашып була, нинди рәссамнарыбыз бар. Һәм мин бик шатмын, чөнки кеше аралашкан вакытта гына хәрәкәт була мәдәнияттә һәм безнең җәмгыятьтә гомумән. Алина Шәрипҗанова белән концертчыннан да ул ниндидер билгеләүче концерт булды. Хәтта мин бу елны менә шу юбилейга әзерләнгәндә Миләүшә белән үзебезнең хат алышуларны укыган. Миләүшә Хәйруллина, композитор. Һәм аның шушы хатын яңадан укып чыктым. Ул шушы концерттан соң, Илмир белән Алинаның концертыннан соң миңа зур хат язган иде. Беренчедән инде менә татар дөньясы белән таныштыру өчен рәхмәтләр. Һәм инде ул мин әле композиторлык дөньясына яңа гына аяк басып киләм һәм бу кичә минем өчен шул кадәр илһам бирде. Мине дә калепкә алыгыз әле. Һәм без аны кичкенә генә камерный Сәйдәш музеена, Тукай музеена алып бара башладык фортепиано уйнарга. Һәм ул анда менә шигырьләр ишетә, һәм үзе инде илһамланып җырлар яза башлады. Кичтән кайткач шул кичәләрдән. Һәм инде Ишек дигән Луиза Янсуарның шигъри спектаклендә инде ул тулысы белән менә татар композитор буларак чыгыш ясады. Шуңа күрә без әлбәттә Миләүшә белән дә, башка композиторлар белән дә мигърурланабыз, башка иҗатчылар белән дә, җырчылар белән дә. Безнең әле шул Ишектән соң пар да туды, Сөмбел белән Идел Кыямов гаиләсе барлыкка килде. Шуңа безнең өчен һәрбер шундый ниндидер ачыш, табыш ул бик кадерле. Рәхмәт, гүзәл. Илүсә, син калеп белән кайсы елны кайсы проектта таныштың? Һәм менә әлеге 19 декабрьдә буласы кичәдә нинди җырлар башкарасың? Һәм бераз гына сыр итеп кенә әйтәм, без пресс-конференцияларда аралашып утырганда сиңа инде иҗади кичә оештырырга тәкъдим иткәннәр, ләкин ул вакытта мин әле әзер түгел идем дидең. Хәзер син аңа әзерме? Сен хәерле көн. Хәзер инде әзер әлбәттә. Әйе, бу 10 ел элек башланып киткән мәйданчык дип әйтим инде. Минем тормышымда шулай ук бик зур роль уйнады дип әйтер идем, чөнки бу елны мин консерваторияны тәмамлап, инде менә ул һәрбер кешенең тормышында буладыр, ниндидер шундый тормышыңның бер өлешен тәмамлагач, синең тормышың ниндидер шулай ук соры төсләргә керә башлаган мизгелдә калеп мәйданчыгы барлыкка килде һәм менә шушында, шушы калепнең чараларына барып, ни булуына карамастан мин анда барырга тамашачы буларак килеп, анда ниндидер яңа сулыш, глоток чистого воздуха дип әйтер идем. Шушыны
суларга килә идек. Шуңа күрә бу чыннан да минемчә һәрбер иҗатчы күңелендә тагын илһамлану чыганагы булган мәйданчык иде. Менә хәтеремдә мин беренче тапкыр Илшат Рахимбайның кичәсенә барып, аның белән мәсәлән таныштым. Менә мин аның белән кайда таныша идем? Урамда син аның янына килеп, аның белән танышып, оралаша башламыйсың әлбәттә. Ә монда аның белән генә түгел әле тагын күп кенә ниндидер кызык шәхесләр белән шушы сәхнәдә танышып, алар белән оралашу башлавы чыннан да безнең өчен бик зур роль уйнагандыр дип уйлыйм мин хәзерге менә 10 елдан соң инде. Һәм әлбәттә бу инде аңа карамастан танышу, иҗат, яңа әсәрләр, әлбәттә Калепнең иҗат җимеше ул шулай ук безнең җыр лабораториясе. Монда инде без иҗатчылар белән тыгыз элемтәдә иҗат итәбез. Шуңа күрә шушы концертта инде сер итеп кенә әйтәм, шушы безнең лабораторияның бер әсәрен җырлап китергә иде исәп. Авторларын гына әйтсен. Беренче лаборатория. Әсәрен әйтмә, ләкин авторлары. Әйе. Авторлары Гөлнара Тимурбулатова һәм Миләүшә Гафурова. Шулай ук Гөлнара Тимурбулатова белән Миләүшә белән без былай гына каядыр очрашып әсәр иҗат итә алмас идек. Бу чыннан да безнең өчен бик зур мөмкинчелек, илһамлану чыганагы, тагын бер кат әйтәм. Бит иҗатчы өчен илһам чыганагы базовая потребность дип әйтер идем инде. Шуңа күрә без Калепне яратабыз. Калепнең гомере узун булуын телибез һәм шулай булыр дип өметләнәбез. Бу инде киләсе атнада буласы 19 декабрьдә узачак концерт. Инде безнең шушы яңа булган менә шушы яши торган эмоцияларны тагын да бер кабат искә төшереп, подтверждение дип әйтимсең инде, ниндидер матур итеп дәвам итер өчен бер сәбәп кенә. Очрашу, тагын бер кат күрешү. Рәхмәт Илүсә, гүзәл тагын бер генә сорау бирәм. Менә шушы кичәгә билетларны кайдан алып була? Алар сатыламы, я булмаса таратыламы? Таратылган очракта кемнәр аны чакырула? Бу кичәгә билетлар сатылмый. Барыгызны да чакырабыз. Регистрация була, журналистлар инде бер сүзсез, сезне бер сүзсез әлбәттә, чөнки сез гади генә журналистлар түгел, күбегез Калепнең элеккеге тамашачысы да, шуңа күрә бик көтәбез барыгызны да, сез безнең өчен кадерле кунаклар. Инде регистрация ясыйбыз һәм ул иртә ясамадык, чөнки бик күп сораучылар инде. Хәзер менә иртәгә без аны ачачакбыз регистрацияны һәм күбесе чакыру, кунаклар булачак күбесе. Кем өлгерә Чөнки монда нәрсә, монда очраклы кешеләрнең булуын теләмибез. Чөнки Калепнең аның һәр вакыт үз аудиториясы бар. Мин әле бу очрашудан файдаланып Камал театрына зур рәхмәтемне әйтәм. Камаллар мине күргән саен һаман шул Калепне искә төшерәләр. Бер ишектән куадыр, икенчесеннән керәдер. Чөнки чыннан да 5 ел буе мин инде аны театр директоры булышкына аңладым. Никадәр дүшәмбе ял көнне хезмәткәрләрне эшкә чыгару авыр икәнен. Мин аны ничек инде Калепкә бирмиләр зал. Минем өчен шундый ни кебек иде һәм Илфир Илшатович бирмәсә, Фәрит абыйга барадыр. Фәрит абый икеләнсә, тагын Илфирга бара идем. Шулай ничектер хәл итә идек инде һәм 5 ел буе алар түзгәннәре өчен безгә рәхмәт. Чыннан да без әлбәттә Камал театрында уздыру турында да уйлаган идек, ләкин кызганычка каршы залның көннәре булмады, чөнки Камал театрының шундый җылылыгы бар һәм ул безнең өчен аерым бер символик бина. Инде әлбәттә шундый өлкән дусларыбыз да була кичәдә. Яшь дусларыбыз һәм инде тогры тамашачы ни өчен сөйли башлаган. Берсендә без башта
баскычларда утырта идек. Хәтерлисезме халыкны? Кичәгә урыннарга сыймыйлар, баскычларда утыра. Аннан соң шулай ук инде аннан җитәкче булгач кына аңладым мин. Ул пожар безопасности бик начар әйбер һәм анда берәр нәрсә булса, беренче чиратта директорга эләгәчәк. Һәм ничектер 2 ел үткәч микән, 3 ел үткәч микән, шушы безгә әйттеләр инде, андый мөмкинлек булмаячак, бары тик урыннар белән түгел, билгеләнгән урыннарга кешеләр. Һәм беренчесендә без бит инде игълан итеп өлгермәгән идек. Тамашачы, безнең күпме тамашачы урамда калды. Шул менә шундагы хисләрне миңа уңайсыз да булды үземә инде, үзебезгә, команда белән. Мин ул төшләргә керә, минем һаман да шул тамашачы алдында минем гаебем кебек. Чөнки алар килгәннәр, ул көне салкын иде. Алар әле күпме көтеп тордылар урамда, һәм алар урамда калдылар, һәм кире кайтып киттеләр. Менә шул тамашачылар да безне гафу итсеннәр, һәм пирамидага килсеннәр иде. Güzel, кайсы платформада ачылачак менә шушы регистрация иртәгә дидең, каян хәбәрләрне карап тора. Килергә теләүчеләр Камалда шып басып торганнар өчен аерым. Безнең әлбәттә бу кичәне оештыруда Казан мэриясе һәм милли бүлек бик ярдәм итә. Лилия Гараева да төп оештыручыларның берсе. Һәм без уйлыйбыз, Казан мэриясенең милли дигән төркемендә һәм инде үзебезнең шәхси битләрдә дип уйлыйм. Демәк, хәбәрләрне карап барыгыз, һәм соңга калмагыз диясе килә. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Кайсыгыз өшеп басып торды, Камал? Хәерле көн, Зилә. Калеб бүгенге көндә ничек яшисез? Менә очрашасызмы, җыеласызмы? Һәм Калебкә ничек эләгеп була, мәсәлән? Калеб, әлбәттә, Калеб Кореев театрынан киткәндә, Калеб Кореевта калды, чөнки гомумән хәтерләсәгез, шундый тарихи бер мизгел булды инде ул. Без Калебкә бина сорап йөри идек. Бина һәм финанслар. 6 ел үткәннән соң без рәискә дә хатлар яздык. Һәм инде ул вакытта хатны адресатларга барып җиткән дип уйлыйм. Һәм шул вакытта Кореев театрында Калеб һәм мине дә шунда җитәкчелек итеп билгеләгән мизгелләрне үзегез дә хәтерлисездер. Һәм Калеб әлбәттә Кореев театрында калырга тиеш иде, һәм ул шулай калды да. Һәм бүгенге көнгә кадәр ул анда да бар. Һәм без Луиза белән менә хәл иттек, узган елны барыбер төрле майданнарда булырга тиеш дип, чөнки әлбәттә театрның үз тормышы, анда да тизлек зур, репетициялар күп, майданнар әз. Шуңа күрә әлбәттә Калебнең үз йорты булмады бу еллар эчендә. Ул әлбәттә кимчелек, без аңа ирешә алмадык, ләкин чыннан да үз бинасы булмагач, ул шулай ук элеккечә төрле мәйданнарда булырга тиештер. Ләкин әлбәттә минем башкарма комитетына килгәч тә, гомумән без үзебез арасында да сөйләшәдек, ни дәрәҗәдә кирәк бүген Калеб, чөнки моң бар, шәрык клубы бар. Элеккечә түгел, аның теге актуальлеге югалды кебек инде. Ләкин узган ел ахырында композиторлар, Миләүшәләр, Илмирлар, җырчылар бер вакыйгадан соң миңа кире безнең җырны кайтарыйк әле, Калеб мәйданын кайтарыйк дип мөрәҗәгать иттеләр. Һәм минем өчен ул бик яңалык булды. Ни өчен? Һәм шул көннәрдә Илсур Раисович сорый: "Сезнең анда ничек теге оешмагыз?" ди. Аның исемен оныткан ул. Мин Калебме дим инде, Калеб театрда дим инде. Сездә нинди мөнәсәбәт? Мин әйтәм, юк минем мөнәсәбәт. Кирәк, мәдәм алай булгач керермен сезгә. Һәм мин сөйләп бирдем тарихны, тагын бер тапкыр. Һәм инде юбилей икәнен әйттем. Ул әйтә, 10 еллыкны билгеләп үтәргә кирәк, тагын бөтенегез җыелыгыз һәм андый мөмкинлекләр табырбыз диде. Һәм инде мин ел буе шулай уйланып йөрдек без, һәм инде мин тагын кирдем Илсур Раисовичка, әйтәм, бәлки үткәрмәскәдер, чөнки эш күп, чыннан да Калеб белән шөгыльләнергә вакыт юк. Чөнки җаваплы әйбер безнең өчен. Һәм ул әйтте, үткәрергә кирәк, чөнки татар яшьләрен алар күрсәтергә кирәк. Алар сез бер-берегезне беләсез, һәм инде ул үз миссиясын үтәгәндер,
бер вакытны. Ләкин хәзер тамашачыга барыбер дә менә без күп, без бар икәнен исләренә төшергә кирәктер диде. Һәм шулай менә Калиб юбилейын билгеләргә булдык. Һәм тагын бер сорау булды, Калибкә ничек эләгергә була диделәр, дип сорадылар. Калиб хәзер безнең җир белән дәвам итә. Менә Лилия Гараева безнең хәзер Тинчуринда эшли. Ул инде төп куратор безнең Калиб безнең җир проектының. Һәм Лилиягә бер сораулар Калибкә без әлбәттә чөнки безнең җырны беренче елны эшләгәндә без профессиональ булмаганда композиторларны алган идек, ләкин күп сүзләр булды. Менә шуннан да профессиональ композиторлар тарафыннан да әйдәгез бу юлы бары тик үз эшенең монда кайнаган һәм бу юнәлештәге укыган кешеләр белән генә эшләргә дигән. Әлбәттә мин оештыручы буларак бер кешене дә үпкәләтәсе килми. Безнең менә бу концертка да күпме бәхәсләр булды һәм мин киттем. Менә ярый, әйдәгез минсез сайлагыз үзегез, чөнки чыннан да һәрберсен күрсәтәсе килә. Безнең бит әле Калибнең иҗатчылары бар, ә Калибне оештыручылар бар. Аларның да һәрберсен күрсәтәсе килә. Шул ук Йолдыз ул мәсәлән шагыйрь генә булып чыгыш ясап йөрмәде. Ул Рүзәлләрнең 1926 дигән кичәләрне оештыручы. Аннан соң әле менә бу Кариев вакытында төп кураторларның берсе буларак Калибне дөньяга ирештергән кеше. Шул ук Луиза, Рания Усманова, Гөлчәчәк Шәйхетдинова. Алар инде оештыручы һәм инде мин аларның да һәрберсен чыгарыр идем сәхнәгә, ләкин режиссерның үз фикере, үз уе. Шуңа күрә әйдәгез мәйтәм, мин моннан китәм, мин менә сезгә эш бирдек, хәзер сез уйлagыз, чөнки чыннан да без бит үз казаныбызда кайнаган кешеләр тамашачы, аны ТМВ төшерәчәк мәсәлән, яңа гасыр тамашачыларына ничек кызык. Алар безнең ичке дөньяны белмиләр. Алар өчен чыннан да бәлки ул кызык та булмас тамаша. Шуңа күрә режиссер күзлегеннән нинди кичә менә матур, шулай инде Калибкә эләгү буенча безгә уйларга кирәк, чөнки чыннан да әгәр дә без моны дәвам итәбез икән, яңа сугыш белән безнең җыр буенча гына түгел. Димәк, безгә яңа бары тик Калиб белән шөгыльләнүче кеше кирәк. Чөнки Калиб чыннан да шундый көч, энергия, вакыт таләп итә торган кеше. Һәм инде яшьләрне, менә яшьләр безнең җырга чыннан да эләктеләр. Бу елда күп сөйлим чыннан да, туктарга вакыт. Яңа композиторлар да бар, бер-ике. Яңа җырчылар да бар, һәм инде шагыйрьләр юк. Яңа, чөнки шагыйрьләр булай да күп. Менә урта буын бар иде, аннан яңа дулкында килгән шагыйрьләр. Бу чөнки безнең бит композиторлар штучный товар дибез инде, ә шагыйрьләр алар күбрәк. Шуңа күрә быел без яшь шагыйрьләрне әле кертә алмадык безнең җырга. Тагын сорауларыгыз булса, хөрмәтле коллегалар, рәхим итеп. Димәк, сораулар юк. Тагы бер кат исегезгә төшәбез. 19 декабрь көнне Пирамида концерт залында кичке сәгать 7-дә Калиб яңа буын җыенының 10 яшьлек туган көн кичәсе узачак. Гүзәл, соңгы гына сорау, менә бик күп режиссер турында әйттең, сценарий авторларын да шулай атап китсәң иде. Әлбәттә, алар турында да әйтергә кирәк, чөнки Резидә Гобаева сценарий авторы. Ул инде чыннан да булай теге очраклы кеше түгел. Чыннан да Калибтә кайнаган кеше, Калибне яраткан кеше чын күңелдән. Шуңа да улның да шундый мөнәсәбәте бик теге тирәннән, шуңа да эш авыррак барды кебек. Ләкин без аны шундый бәйрәм концерты эшләргә булдык. Радик Бариев режиссер, Таһир Исмагыйлов безнең төп шулай куратор бу кичәнең. Әлбәттә, катнашучылар турында да әйтергә кирәктер. Рүзәл Мөхәммәтшин, Йолдыз Миңнуллина, Лилия Гыйбатуллина, Гөлсә Батталова, Резидә Гобаева, Булат Ибраһимов, Эльвира Хадиева, Гөлсә Шиһапова кичәдә катнашачак. Композиторлардан Илмир Низамов һәм Миләүшә Хәйруллинаны гына сәхнәгә чыгарга булды режиссер. Һәм җырчылардан Илүсә Хуҗина, Илгиз Мөхәддинов, Илмир Калимуллина, Айгөл Хәйри, Алсу Файзуллина, Артур Исламов, Илгиз Шәйхразиев, Эльза Заяри. Хореография Нурбәк Батула. Нурбәктән башка үткәрә алмадык, чөнки Нурбәк әлбәттә безнең Йолдыз белән Өтүкән дигән шигъри спектакль эшләделәр һәм безнең өчен ул шулай ук зур вакыйга булды.
Алтын битликнең лонг-листына кергән спектакль бу. Нурбек, оннан соң инде безнең лабораторияларда үткәрде, әле хәтерләсәгез, туфаннар белән. Дорога из города коллектива. Музыка Ля Примавера. Казан камера оркестры дирижеры, кичәнең музыкаль җитәкчесе, безнең Калепнең әлбәттә шулай ук бер вәкиле Ильяс Камал. Ильястан башка кешене күрмәдек, менә ул музыкаль җитәкче кебек тә. Ильяс ул Калепнең, мин әле фотолар бит сайлап җибәрәм режиссерларга. Ильяс анда кичкенә генә, ябык кына музейларда, йолдызларда барында, өч почмаклар ашап, шундый бәләкәй генә өстәлләрдә без шулай җыелышадыр һәм шуны зур вакыйга итеп үзебезгә күзаллыйдыр. Чыннан да ул Калепнең беренче еллары аеруча ниндидер чиста, аеруча ниндидер менә чиста хисләр белән эшләнгән еллар ул безнең өчен бик кадерле бу проект. Йолдыз белән Илмир да чакырадыр. Әйткәндәй, Фирүз Каһиров та булачак концертта, чөнки Артур белән аларның дуэты яңгыраячак, кем идек дигән һәм бу Калепкә чыннан да Калеп таныштырган иҗатчылар иҗат иткән җыр бу. Безнең Калепкә дә бик туры килә кебек. Üstüçsüz сүзләрегез булса, бераз гына вакыт калды. Менә шуны гына өстәр идем, Калеп ул әлбәттә ул кешеләр, шәхесләр һәм Калепне зур бер шундый фотография итеп без күз алласак, һәрберебез шуның бер пикселе. Шулай ук менә Гүзәлгә бик зур рәхмәт. Вакытында батырчылык итеп, һәрбер ишек төбенә, ишеккә шакып, ишектән кертмәсәләр, тәрәзәсеннән кереп, сорап, мәйданчык сорап, ул бит Калеп бер Камал театры сәхнәсендә генә узмады, Качалов театры сәхнәсендә дә булды, Кариев театрында да, монда да, тегендә дә. Шуңа күрә бу чыннан да бик зур ресурслар, энергетический ресурслар. Һәрберебезнең менә шушы очрашулардагы менә бу ялкын дип әйтим инде, менә бу взрыв эмоций. Шуңа күрә бу 19 декабрьдә узачак концертка килми калмагыз. Шушы матур, зур шушы эшебезне килеп карарга тырышыгыз әлбәттә. Һәм менә Гүзәл Рәмзиловнага бик зур рәхмәт шушы хезмәте өчен. Гомумән барыбызга рәхмәт. Миңа гына түгел, әлбәттә бер кеше генә бер нәрсә дә эшли алмый. Аннан соң әйтергә оныттык, бу елларның без бит инде күптән хыялланадыр телевизион тапшыру оештырырга. Һәм инде Рамиля Сахабетдинова Шаянтова кысаларында аны эшли алды. Без Шаянтовага да бик зур рәхмәтле. Бүгенге көндә аның инде йөзе Ольга Чәчәк Шайхетдинова меңләгән инде кунаклар узды бу тапшыруда, һәм алар барысы да диярлек YouTube каналында саклана. Безнең өчен шулай ук зур әйбер. Һәм инде Тәртип FM-да әле ул башлангычын мин беренче тапшыруны анан Илвина Нәҗиповага, Илвинага зур сәлам, шулай ук ул карыйдыр, Калеп белән кызыксынып бара, аны да чакырабыз. Илвина Нәҗиповадан соң ул күчте Миләүшә Ризвановага, һәм инде менә ничә 2019 елдан Миләүшә Ризванова Тәртиптә Калеп тапшыруын алып бара. Шулай ук бик күп, 1000нән артык тапшыру чыккан, 1000нән артык герой дигән сүз ул. Һәм бу геройларның да барысында чакырабыз. Бик зур рәхмәт. Гүзәл менә әйттең, кичкенә генә кабинетларда башланган Калеп, инде 19 көнне пирамидада үзенең 10 еллыгын үткәрә икән, димәк, шунда бик күп эш эшләнгән һәм ул нәтиҗәне барып карыйсы килә. Сезгә уңышлар барлык командага һәм алга таба да Калеп шулай үссен, киңәйсен һәм яңа иҗатчылар тапсын дигән теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр. Бик зур рәхмәт.